Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина таба койбір темалар турында. Шамил Усманов урамын түзіклендіру дәвам ите, эшләр ничә процентка башкарылган һәм ремонт эшләре кайчан тәмамланачак. Ташландык бина урынына яңа йорт, шәһәрдә 19 катлы йорт барлыкка киләчәк, ул кайда урнашачак. Чаллы төзүчеләре үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтте. Бәйрәм чарасы ничек һәм кайда узды? Шамил Усманов урамын түзіклендіру 64%ка башкарылган. Белгечләр Халыклар дуслыгы проспектына Хасан Туфанга кадәр 2 километр озынлыктагы участокта эшлиләр. Безнең хәбәрчебез башкарылган эшләрне бәяләде. Ремонт эшләренең төп өлеше артта калды. Юл әзер, хәзер бригада булачак парковка урыннарына асфальт җәйә. Халык Шамил Усманов урамындагы үзгәрешләргә бик шат. По сравнению с тем, что было, это очень даже отлично. А как было? О, об этом лучше и не вспоминать. Это дело такое. Ну, в общем, молодцы, взялись за улицу. И осветили хорошо, и сейчас вот асфальтируют, и будет приятно на улицу выглянуть. Едешь, дорога гладкая, слава богу, ям нет. Спасибо. А раньше как было, помните? Раньше было всяко, были выбоины, грузовые машины ходят, куда тут деваться от этого. Ну, сейчас, конечно, хорошо. Тик шауларны канәгатьләндерелмәгән әйберләр дә бар. Аларның сүзләренә караганда эшләр узакка сузылган. Аны тиз арада тапшырырга мөмкин булган. Участокның озынлыгы зур түгел дип саный халык. Шәһәр мэры Наил Мәхдиев та шундый фикердә. Мэриядә узган аппарат киңәшмәсендә ул көзне көтәргә кирәкми дип белдерде. Сентябрь, октябрь, дождливая погода. Я думаю, самое комфортное время нашему предприятию автомобильных дорог до 30 августа, к Дню Республики, все вопросы завершить, в том числе с благоустройством, с освещением, с тем, чтобы с чувством исполненного долга этот объем работ выполнить. Башкарма комитет җитәкчесенең беренче урынбасары Илья Зуев сүзләренә караганда, Шамил Усманов урамын капиталь ремонтлау буенча эшләр 64%ка башкарылган. Хәзер юл төзүчеләр алдында объектны контрактка язылганча 12 октябрьгә кадәр түгел, 30 августка тапшыру бурычы куелган. Лилия Гатина, Русланбек Мухаметов, Айдар Мусин, яңалыклар. Ташландык бина урынына яңа йорт. Чаллы үзәгендәге хуҗасыз объект күптән яшьләр җыелу урынына әйләнде. Әмма хәзер проблема хәл ителгән кебек. 19 комплекста ташландык бина урынына 19 катлы йорт төзергә планлаштыралар. Тулырак хәбәрчебез материалында. КамАЗ мастер урамындагы шәһәр үзәгендә урнашкан бина күпләргә таныш. Янәшәдә генә мэрия, сәүдә эшлекле үзәкләр һәм торак йортлар булуга карамастан, ярым җимерек хәлдәге йорт 30 елга якын шәһәр җитәкчелеген кызыксындырмады. Бу еллар дәвамында бина бары тик балалар һәм яшүсмерләр җыелу урыны булып торды. В том возрасте думаешь, что я такой взрослый, такой на заброшке, так все круто здесь. Никто нет, родителей нет, взрослых нет. Ходишь, бегаешь. А так это вообще опасно, сейчас думаешь. Там упасть как нифиг делать. Шипы везде, эти арматуры. А с крыши, как вы видите, никаких ограждений нету. Упасть на раз-два. Маленькие дети играют, постоянно с окна это наблюдаю. Ну и всякие люди нехорошие могут там находиться. Әлеге проблема күптәнге, тик хәзер генә эш урыныннан кузгалды. Территориядә төзелеш башларга планлаштыралар. Недострой как-то очень глупо выглядит. Я даже не представляю, что здесь можно. Ну, главное, не торговый центр, наверное, их слишком много. Вот сейчас, если это здание будет снесено, это, конечно, очень весомый вклад будет и, скромничать не буду, и нашей общественной организации ОНФ очень много делает и для города. И благодаря тесному взаимодействию с администрацией, с Наилем Гамбаровичем, наш город потихонечку, даже я бы сказал сейчас не потихонечку, а очень хорошо, семимильными шагами преображается. Ташландык бина урынында 19 катлы йорт төзергә планлаштыралар. Планировка проектына төзәтмәләрне 20 августка халык тыңлауларына чыгарачаклар. Лилия Гатина, Рузалия Фахруддинова, Ленар Султанов, яңалыклар. Чаллы төзүчеләре үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтте. Гадәттәгечә, ул Евгений Бутынчук һәйкәленә чәчәкләр салудан башланды. Тантаналар сараенда төзелеш өлкәсендә иң яхшы хезмәткәрләрне бүләкләделәр. Аларга медальләр һәм рәхмәт хатлары тапшырылды. Гадәти күңел ачу чараларыннан тыелырга туры килде. Толырак алдагы материалда.
Гадәттәге бәйрәм көнен Евгений Батынчук монументы янында башладылар. Хезмәт героен искә алырга Чаллының беренче төзүчеләре, шәһәр җитәкчелеге, шәһәрдәшләр тормышларының әлеге һөнәргә багышларга ниятләгән техникум укучылары килде. 1964 год. Появление производственного объединения Камгэс Энергострой, строительство Нижнекамской ГЭС и моста. Со всех сторон приезжали наш город, высшее руководство, облюбовали. Прекрасная река, есть железная дорога. Шакырылган кунаклар арасында Чаллыга беренчеләрдән булып килүчеләр дә бар иде. Алар буш урында диярлек автогигант һәм беренче җитештерү производстволары төзеделәр. Радик Жәләев 87 яшьлек хезмәт герое. Ул Евгений Батынчук җитәкчелегендәге эшләгәнен әле дә хәтерли. Я своим коллективом бригады строил все 6 заводов. То есть, значит, все инженерные сети. Это водопровод, это газопровод, все тепло, все истоки воды. Знаешь, так что меня посчастливилось именно строить этот завод. Ну, также строил, безусловно, и железно, детские сады, школы, все. Евгений Батынчук һәйкәле янындагы тантаналы бүләк чәчәкләр кую белән тәмамланды. Шуннан соң тантаналар сараенда төзелеш өлкәсендәге иң яхшы хезмәткәрләрне бүләкләделәр. Алар 31. Шулар арасында 5 хатын-кыз да бар. День строителя в этом году для всех татарстанских строителей особенный. Строительная отрасль Татарстана отмечает, задумайтесь, вековой юбилей. За это время сотни, тысячи объектов были построены. Инде майдандагы гадәти күңел ачу чарасыннан быел баш тартырга туры килде. Яшьләр көнендәге гауга аркасында концерт программаларын чикләргә мәҗбүр булдылар. Розалия Фахруддинова, Русланбек Мухамметов, Айдар Мусин, яңалыклар. 7 август көне Чаллыда Кама ярым марафоны узачак. Спорт чарасы безнең шәһәрдә бөтен Россиядән йөгерергә яратучыларны җыячак. Спортчылар 3, 10 һәм 21 километр дистанцияләрне сайлый алалар. Шулай ук балалар өчен 1 километрга кадәр йөгерү каралган. Кама ярым марафонында 1000гә якын йөгерергә яратучы катнашыр дип көтелә. Барлык дистанцияләргә дә старт җиңүнең 40 еллыгы урамы юнәлешендә җиңү футбол манежы парковкасына башлана. По Хасан Туфана до Симбике, по Симбике от Симбике до Ледового дворца, с Ледового дворца до Омеги и в обратном направлении. На базе футбольного манежа будет организована экспо, выдача номеров, то есть выставка, и также, получается, будет организован прием нормативов ГТО. Кама ярым марафоны вакытында иртәнге 8-дән 14 сәгатькә кадәр җиңүнең 40 еллыгы Хасан Туфан һәм Сөембикә проспектлары ябылачак. Машина йөртүчеләргә урап узу юлларын алдан уйларга киңәш итәләр. 7 августтан 11 августка кадәр автозавод проспектыннан җиңү урамына кадәр булган юл участогында автомобиль транспорты хәрәкәте ябылачак дип хәбәр итә Чаллы җылылык шелтәрләре. Вакытлыча чикләү автоюл астындагы җылылык үткәргечләре коллекторын ябугдагы авария плитәләрен алыштыру белән бәйле шәһәр халкын һәм кунакларын урап узу юллары турында уйланырга сорыйлар. Мин сезгә исегезгә төшерәм, шәһәрдә COVID-19-га каршы вакцинация дәвам итә. Прививка ясатырга ашыгыз, сәламәтлекне куркыныч астына куярга ярамый. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин, сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Вау! Такси Челны-Казань в городе. Комфортабельное такси с вашей остановки со скидкой 50 рублей при онлайн-оплате. 5 девяток единица, довезем вас до столицы. Гипермаркет Вики. Одежда и обувь для всей семьи. Товары для дома, огромный ассортимент, доступные цены. Набережные Челны, проспект Вахитова, 3010. Торговый центр Капитан, 2-й этаж. Удачных покупок!